Яңалыклар чыгарылышы үзешене башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина гатыба кайбер темалар турында кыскача. Шулда Татарстан Республикасы Дәүләт Советының социаль сәясәт комитеты күчмә утырышы узды. Бирдән инде темаларны күтәрделәр. Балалар травматизмы контрольда, шәһәрдә индивидуаль мобильлек чаралары белән эш ничек алып барыла. Шулда Татарстан Республикасы Дәүләт Советының социаль сәясәт комитеты күчмә утырышы узды. Фикер алышу темаларының берсе балаларга һәм яшь-үсмерләргә хезмәт тәрбиясе һәм һөнәри юнәлеш бирү булды. Утырышның төп темасы балаларны һәм яшь-үсмерләрне хезмәттә тәрбияләү һәм һөнәри юнәлеш бирү. Мы были в Кванториуме. Замечательное место, замечательные ребята, не менее замечательные преподаватели. Это шикарный ресурсный центр для преподавания многих технических дисциплин. Ну, прежде всего, вот по труда это и графика компьютерная, значит, черчение, робототехника, значит, и 3D-моделирование, все есть. Автоколада барлык кирәкле инфраструктура булдырылган. Здравоохранение, молодежь – это вот как раз-таки те направления, где мы должны усиляться для того, чтобы и патриотизм рос, и любовь к своей стране, и желание работать. Хорошее направление, и готовы их обсуждать. Социальная политика, тем более в наше время, имеет большое значение. Татарстанда һөнәри юнәлеш бирү 1301 мәктәпне һәм 240 меңнән артык укучыны колачлый. Моннан тыш июньдә Мамадыш районы лагерендә республика һөнәри юнәлеш сменасы старт алачак. Будут приглашены специалисты различных профессий, будет огромное количество мастер-классов, командные квесты, проекты, встречи с профессиональными сообществами. Поэтому смена очень интересная и пользуется большим как раз-таки спросом именно в части родителей, потому что дети уже в этом возрасте начинают интересовать разные профессии. Республикада авиамодель берләшмәләре эшли, шулай ук яшьләр дроннар узышы юнәлеше белән кызыксына. Картинг хезмәт тәрбиясенең иң нәтиҗәле инструментларының берсе булып кала. Технические виды спорта в Татарстане решают двойную задачу. Они дают детям возможность проявить себя в спорте и одновременно формируют фундамент для будущих инженеров и технической карьеры. Есть еще и системные проблемы. Это устаревшая материально-техническая база, к сожалению, некоторых площадок особенно. Это в авиамодельном спорте острый кадровый дефицит. Моннан тыш автоколада 2000-нән артык укучы укулар белән параллель рәвештә беренче эшче белгечлеген ала. Аларны җәйге эшкә урнаштыруга шәһәр бюджетыннан 38 миллион сумнан артык акча бүлеп бирелгән. В 12 школах действуют инженерные классы. Машиностроитель совместно с передовой инженерной школой Киберавтотех Казанского федерального университета, Казанского государственного автомеханического техникума, техническим колледжем и, конечно, акционерным обществом КАМАЗ. Результат уже виден. Стабильно растет число школьников, выбирающих профильную математику, физику, информатику и химию на едином государственных экзаменах. Бурычларны системалы рәвештә тормышка ашыру өчен югары уку йортлары һәм предприятиеләр белән 210 килешү төзелгән. Һөнәри юнәлеш бирү эшендә профессионаллар чемпионаты да мөһим роль уйный. Лилия Гатина, Тохир Бикметов, Яңалыклар. Күчмә утырышта шулай ук юлларда куркынычсызлык турында фикер алыштылар. Сүз шул исәптән балалар травматизмы турында барды. Дәүләт автоинспекциясе башлыгы Радик Кадиков шәһәрнең индивидуаль мобильлек чаралары катнашында һәлакәтләргә юл куймауы турында сөйләде. Яршалыда 172 юл транспорт һәлакәте теркәлгән, аларда 4 кешенең гомере өзелгән, 192се төрле дәрәҗәдәге җәрәхәтләр алган. Аварияләр саны 2%-ка кимегән, юлда балалар травматизмы 40%-ка әзәйгән. Исерек машина йөртүчеләр гаибе белән юл транспорт һәлакәте саны 38%-ка кимегән. Стиль работы челнов не тянет одеяло каждый на себя. Кто главнее, что вот именно командный стиль работы, вот такой результат он как раз и дает. Айрым шәхси мобильлек чараларына да тукталдылар. Автоколада электр самокатларын массы күләм куллану проблемасы 2021 елда барлыкка килде. Ул вакытта инфраструктура булмау һәм югары куркынычлар турындагы кисәтүләргә карамастан эшмәкәрләр прокат буенча сервис эшләтеп җибәрде. На проспекте Чулман, перекресток Чулман Хасан Туфана, напротив дома 46, водитель автомобиля «Лада Приора» совершил наезд на девушку 2001 года рождения, студентка.
которая в нарушении пунктов 4.4 правил дорожного движения пересекала проезжую часть дороги по регулируемому пешеходному переходу на электросамокате на запрещающий сигнал светофора, не спешившись. В результате девушка от полученных травм скончалась на месте происшествия. Ради Кадиков сүзләренчә, күпчелек халык шулай ук самокатлар прокатын кертүгә каршы булган. Шәһәр мэры Наил Магдиев шауларның фикеренә колак салды. Бүгенге көндә шәһәрдә электр самокаты катнашындагы бер генә юл транспорт һәлакәте дә булмаган. Благодарим за принципиальную позицию руководства города и лично мэра Наильга Мбаровича Магдиева в недопущении внедрения в города кикшеринга электросамокатов. Был проведен опрос населения, где 70% жителей города высказали против внедрения данной услуги. Питбайклар һәм кросс мотоцикллары белән бәлик булмаганнарның идарә итүе җитди проблема булып кала. Бу проблеманы хәл итү ата-аналарның административ җаваплылыгын гына түгел, тиз арада федераль закон инициативаларын кабул итүне дә таләп итә. Транспортное средство находится на дорогах общего пользования без государственных регистрационных знаков. А не является ли это уже правом для его задержания и конфискации? Больше акцент делаем на работу с родителями. Поймали, оформили, питбайк, естественно, закрыт. Если экипаж с мигалками погонится, 90%, что он покалечится, да. Поэтому я, как начальник ГАИ, даже говорю, команду даю, не гоняйте их. Понятно, что люди недовольны, шумят, но это чей-то ребенок. То, что мы погоним и убьем его, и потом говорит, что вот мы задержали его, это не преступник. Проблема яр шолыда гына актуаль түгел. Шәһәр мэры Дәүләт Думасына һәм Россия транспорт министрлыгына законнарны һәм мондый транспорт чараларын эксплуатацияләү кагыйдәләрен үзгәртү тәкъдиме белән мөрәҗәгать юллады. С учетом того, что высказано было немало, я предлагаю взять недельный срок для того, чтобы обобщить вновь появившиеся предложения, в том числе и прозвучавшие здесь, а их было немало. Эльмир Хамид, я думаю, что мы, все это зафиксировали, запротоколировали. Протокол будет, сделан в установленном порядке. Барлык яңартылган инициативалар һәм тәкъдимнәр системалаштырылачак һәм комитетның алдагы эшенә нигез булып торачак дип билгеләп үттеләр утырышта. Лилия Гатина, Тахир Бикметов, яңалыклар. Өй прәникләреннән алып төзелеш материаллары һәм техника алгы сызыккан. Волонтерлар, активистлар һәм яр чалының Үзәк районы халкы хәрбиләргә гуманитар ярдәм җыйды. Аны алып китәргә махсус хәрби операциядә катнашучылар үзләре кайта алган. Алар белән безнең төшерү төркеме дә аралашырга өлгерде. Малыш кушаматлы хәрби хезмәткәр Тамбовтан алгысызлыкта ул 2022 елның октябреннан иратның һәрвакыт үзе белән талисман йөри, аңа үлемнән коткарган иптәшенең әти-әнисе бүләк иткән. 2023 елда Макеевка өчен сугыш барган. Был стрелковый бой, и также нас атаковали. Он ранен был, и я его на точку эвакуации вытащил. Точка эвакуации находилась 8 километров от столкновения, от линии соприкосновения. Студент һәм Леуты кушаматлы хәрби хезмәткәрләр дә алгы сызыкта шулай ук 2022 елдан. На СВО я попал по мобилизации в 22 году. 30 сентября мобилизовали. Привезли в Пензу. В Пензе прошел обучение на ремонт пушек, оружия. По распределению попал в Примроту и занимался ремонтом бронетанковой техники, в основном танков. Я в 22 году попал по мобилизации, призвали. Я сам с Тамбовской области. Родные поддерживают всегда, надеются, что все обойдется, вернусь живым, здоровым. Нестер кушаматлы хәрби хезмәткәр Смоленскийдан, ләкин иншалла аның өчен инде икенче туган шәһәренә әйләнгән. Сюда уже приезжаешь как к себе домой, грубо говоря. И встречают, уже узнают из женщин. Как, наверное, к сыну родному уже относятся тоже. Я здесь частый гость в последнее время, особенно. А поддержка челнов, она не ценю. Всегда полные машины загружаем, стройматериала. Постоянно, тем более мы постоянно строимся. Активистлар буларның барысында гуманитар ярдәм формалаштырганда исәпкә алган. Мы, благодаря нашим друзьям из города Заинска, из набережных Челнов, из Тамбова, из Нижнего Новгорода, собрали и стройматериалы, и кубовики, и емкости для жидкости, и видеокамеры наблюдений, провода, маскировочные сети. Все это уйдет в подразделение.
Үзәк район халкы шефлы һәм гуманитар ярдәмнең яңа партиясын формалаштыра башлады. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Мега распродажа в Мега Second Hand. 199 рублей, 99 и 50 рублей за вещь. Только со 2 по 5 июня. Мега Second Hand. ТЦ Арзан.